Максимум күтенге там ясадым. Но кызлар гына, малайларга мин андай әйберләр ясамыйм. Син ясыйсың гына. Ә бетерә икенче кеше. Әйе, но нәрсәгә минем татуировкаларны бетерергә мин бит әйбәт ясыйм. Тукта. Телләнмим. Нинди киңәш бирер идең яшүсмерләргә? Тукта, юк. Нинди киңәш бирер идең татуировка ясатасы килгән яшүсмерләргә? Кайнар сәлам барыгызга да. Бу Димәк дип аталган подкастның чираттагы чыгарылышы һәм аның алыштыргысыз алып баручысы мин Илүзә Касыймова. Һәм бүген бездә кунакта Рамил Шәрәфиев. Күпләр хәзер уйларга мөмкин, Татар радиосының алып баручысы, Татар радиосының баш мөхәррире дип. Юк, алай түгел, бездә бүген тату мастер, ул да булса Рамил Шәрәфиев. Исәнмез. Вакытны сузмыйча без шунда ук инде эшкә керешик һәм сорауларны бирә башлыйк. Сорауларны искәртеп узарга кирәк. Без алдык төрле җирләрдән, аны бирделәр безгә укучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Шуңа күрә без сиңа әлегә актуаль сорауларны бирәчәкбез. Син әзердер дип уйлыйбыз һәм без дә әзер, шуңа күрә башлыйбыз. Беренче сорау ул да булса, кайчан шөгыльләнә башладың тату өлкәсендә, кайчан ясый башладың беренче татуировкаларны? Где-то 4 ел миңа не айтты, типа, бар знакомый, который занимается татуировками, и син матур рәсем ясыйсың һәм попробуй. Ул миңа булышты, резиновый, белмим ничек әйтергә татарча кожа, да. Ясалма тән. Әйе. Алайса бит инде безнең менталитет та шундыйрак. Татарларда гомумән тату ясаткан кешеләрне бик өнә бетермиләр. Ә менә синдә бармы татуировка үзеңнең тәнеңдә? Юк. Юк? Пока что юк. Син кешеләргә генә ясасаң. Мин решил ясамаска, чөнки ул в народе әйтәләр инде икенче паспорт, мало ли ничек гомер повернуться может. Татуировкаларның зыяны нәрсәдә? Если соблюдать все правила гигиены, то проблем никаких не будет. Кайсы җиргә татуировканы ясатырга бик киңәш ителми? Наверное, күзеңгә и кая тагын слизистой оболочки, возможно, но таких, как правило, мондый правилар юк. Иң сәер җир менә. Син кая ясадың? Кул аяктан тыш дип әйтик инде. Так. Белмим, кешеләр достаточно заурядный бездә, алар вполне обычные места обычно, выбирают, короче. Типа максимум күтенгә там ясадым, но кызлар гына, малайларга мин андай әйберләр ясамыйм, короче. Нинди рәсем иң сәере булган иде? Менә алып килделәр миңа менә шундый рәсемне яса дип, сиңа ул ошамый. Яки киресенчә кызык булды. Алар төрле булган. Типа на начальной стадии карьеры тату-мастера кирәк, мин булай уйлыйм, кирәк аларга бөтенсен нәрсә бирәләр. И теге елларда мин бик күп нәрсә ясадым, нәрсә миңа ошамады. Ул опыт. И, например, всякие религиозные портреты, где там не к месту капли крови какие-то, кан каплялар. Рәсемне әйбәт ясыйм дидең. Димәк, син рәсем түгәрәгенәме, мәктәбенәме шундый йөргәнсең булып чыгаймы? Юк, миңа просто шады рәсем ясарга, с детства. Кичкенәдән. Кичкенәдән, әйе. Но түгәрәкләргә мин йөрәмәдем. И мин только музыкой, типа, на музыку ходил, а так рәсем ясарга түгәрәкләргә йөрмәдем. Ә музыка буенча ничек нәрсә белән шөгыльләндең? Җырлаумы, берәр төрле уен коралымы? Фортепиано, пианино. Кызык. Тагын бер сорау. Ә менә барбер курслар үтәргә кирәк бит инде. Әллә син курсларны үтеп тормыйча үзең шулай ясый башладыңмы татуировкалар? Бер кайда укыдыңмы, юкмы? Укыдым. Мин бик боялся, короче. Курыктым. Бик курыктым башта.
из-за этого мен курсларыны прошел. Бер курс, мәсәлән, шулай 30-35 мең торырга мөмкин. Ну, кайда ничек инде, но башта беренче курс миндә 15 сум. 15 мең сум тора. 15 мең сум торды. Менә әйтең бит әле социаль челтәрләргә куеп барырга куштылар фоторәсемнәр дип. Ну, Инстаграмга анда, ВКонтактега бәлки. Син хәзер бит инде куеп барасың, үзеңнең социаль челтәрләреңне алып барасың. Шулай бит? Һәм клиентлар шушыннан киләме сиңа? Каян табалар сине? Ну, хәзер, ну, в основном миндә булды Инстаграмдан, но хәзер ул жабык безгә. И только сарафанное радио хәзер миндә эшли. Беренче рәсемнәреңне кайда ясап карадың? Менә әйттең, ясалма тәндә. Шуннан әле минем ишеткәнем бар, бананнарга да ясап карыйлар. Мин бананларда ясамадым, мин, короче, дуңгыз кожаны алдым. Дуңгыз тересендәйме? И анда, короче, укыдым ясарга. Ну, на курсах. Өйрәндең. Чөнки дуңгыз тересе ул кешенекенә бераз гына ошаган. Ошаган. Әгәр дә тату шамаса, аны шунда ук бузгыч белән бетергән шикелле бетереп буламы? Менә ясаган вакытта. Юк, ярамый булай. Кирәк китергә кайчан ул төзәтелә и Төзәлеп беткәч кенә и аннары лазер белән выводить. Бу бик авыр процесска ошап тора. Бик не только авыр, но еще и аурту, короче, ну, болючий, короче, процесс удаления. Һәм бик озакка да дәвам итә торган процесс дип беләм. Еллар буе шул бер кичкенә генә татуировкаларын бетереп йөргән кешеләр бар чөнки. Ә синең бетергәнең бармы? Юк, мин анын отдельно укырга кирәк. Син ясыйсың аны. Ә бетерә икенче кеше. Ну, нәрсәгә минем татуировкаларны бетерергә мин бит әйбәт ясыйм. Коррекция ясатырга шулай ук килгән кешеләр бар дип беләм. Алар ни өчен киләләр? Еллар узганнан соң татуировканың төсе бетәме, нишли? Ну, кешеләр киләләр, либо перекрытие ясыйлар, либо обновление, ну, то есть тесләрне типа восстановить. Тесләрне яктыртып җибәрәләр. Аңлашылды. Сиңа килгән иң кичкенә клиент ничә яшьтән киләләр сиңа? Ну, естественно, 18, потому что меньше, ну, страшно брать, родители придут. Ну, нет, хотя был один случай. Миңа килде әти үзенең улым белән, и мин аңа татуировканы ясадым. Арслан булды. Ничә яшь идең? Ой, мин хәзер исенә төшәм 16, по-моему. Шулай әти-әниләре белән килсә, ясарга мөмкин. Әйе. Аннары әти анын килде и тоже ясады. Ә нинди татуировкалар хәзер трендта? Ниндиләрне яшьләр яратып ясата? Русча әйтәм әзрәк, как такового тренда вообще нету. Я этот вопрос слышал, но у каждого мастера свои клиенты, и, грубо говоря, у каждого мастера свой тренд. Не знаю, как объяснить, но каждый в своем стиле работает, в основном так. Ә менә синең стилең нинди? Чөнки мин беләм кайбер кешеләрне алар кичкенә генә татуировкалар ясый. Мин, беләсезме, мин идә эшлим хәзер. И миңа вот абсолютно без разницы. Нинди стиль аларга, миңа бөтенсен ошый. Только нәрсә мин күрәм, то, что мин яса алмыйм. Ну, то есть это абсолютно не моё. Мин әйтәм, что юк, мин эшләй алмыйм. Ну, и, естественно, я вмешиваюсь в творческий процесс, я меняю как-то эскиз там и так далее. Рәсемне үзең ясыйсыңмы? Менә аның бит инде башта ясап карыйлар ниндидер нәрсә белән тәнгә, аннан соң шуның өстеннән йөртәләр. Как наносится трансфер, что ли, типа, чтобы обводить? Әйе. Зәңгәр төсле мондый кагаз бар, анында поверхность особая, типа, такая, ну, краска, грубо говоря. И сез кладете битне саласыз, да, и битендә рисунок инде бар. Вот сез контур этого рисунка и все, что сезгә кирәк, выделяете ручкой. Аласыз с этой стороны уже отпечаталось синий, потому что тут краска. Сез кисәсез ничек сезгә кирәк анда удобные. И обеззараживаете тирене
с помощью спирта там, и чтобы обезжиренная поверхность была. И смазываете специальным кремом, наверное, это назвать лучше. И кладете, прикладываете эскиз, убираете, и синий эскиз как бы остается. Һәм шуның өстеннән ясыйсың. Кешегә ничек әзерләнергә кирәк шушы процесска? Юынып килергә кирәкме аңа? Тагын башка эшләр эшләргә кирәкме? Нинди вакытта ясатырга ярамый мәсәлән? Если это место, на котором он решил сделать татуировку волосатой, его надо побрить, короче, кырырга или кырынырга. Әгәр дә җонлы булса, кырырга кирәкме? Желательно не надевать белую одежду, одежда на, короче, киймәскә. Тагын. Нәрсәгә ак киемне киергә ярамый? Чөнки ул бик марка одежда очень. Пычрана. Һәм тагын хәзер уйлыйм әзрәк. Юк, в принципе, только эчмәскә. Алкоголь булырга тиеш. Алкоголь юк, ярамый перед сеансом. Нәрсәгә? Чөнки кровь разжижается, может кровотечение начаться. Татуировкалар кыйбатмы? Ничә сумга ясаталар? Салонларда анда ценники в нормальном салоне от 3 там маленькая татуировка там может 2 стоить, а может по акции 1000 стоить. Вообще очень сильно цены варьируются. Как попадешь, короче. Грубо говоря. Мәсәлән, өйрәнгән вакытта бушка ясаганың бар идеме? Бушка ясыйдыңмы? Бушка это бесплатно. Ясадым. Беренче татуировкалар миндә бушка ясаган. Сразу ошады инде аларга, эме? Это были мои знакомые, минем дуслар. Авыртуына түзә алмыйча утырган кешеләр бармы? Бер мәртәбә булды андый случай. Хатын-кыз идеме, яратма? Хатын-кыздыр инде. Хатын-кыз ул ниндидер шәһәрдән килде, но миңа түгел, а үзенең дусларынга. И записалась. Килде, мин яса башладым. Только первые контуры ясадым, и ул әйтте, типа, бик авырта, мин киттем, короче. Мин әйттем, полсумы бир и кит. Һәм ярты сумманы бирде дә китте, эме, шул контур белән генә? Конечно, инде, но чё, мин столько готовил, и вообще по нулям, чтобы все осталось. Нинди рәсем иде? Һәм кайсы җиргә тәннең? Нинди рәсем хәзер? Узорлар на бедро. Күп кеше менә кая ясата? Кул, аяк? Кул, аяк, ребра. В основном былай. Ясаткан вакытта менә миңа шушында, мәсәлән, аякка кирәк дип әйтәләр ди. Син беләсең, анда бик матур тормый әлеге рәсем. Син әйтәсеңме? Юк, монда матур тормый, мин ясамыйм монда. Әйдә башка җиргә ясап карыйк дип, мәсәлән, башка җиргә ясап карап, мәсәлән, муенга, кулга ясап карап, бәлки күзгедән карап, теге кеше үзе фикер йөртеп, нәтиҗәләр чыгара аладыр. Карагыз, перед сеансом мин всегда берем клиентка примерить. Например, эскиз есть, я его прикладываю, клиент смотрит көзгегә, и карынчык ул күренә, там каяшы анда и ясыйбыз. Но мин тоже үзенең вариантларını предлагаю. Клиенты это такие люди, которых легко убедить в чем-то. Ничә сәгать ясала татуировка? Зурлыгына карыйдыр инде, авырлыгына. Максимум ничә сәгать ясаганың бар? Максимум было такое, что 8-8 же. Ого, әйе. 8 сәгать, по-моему, мин ясадым. Бер мәртәбә это беренче салонда качан мин эшләдем. Анда мин за копейки договорился на всю спину татуировку сделать, но миңа, как молодому мастеру, кирәк булды акча, естественно, и мин әйттем, ясыйм. И калдым да, и до ночи ясадым. 8 сәгать аркага, анда нинди рәсем иде? Бүтән аркага зур рәсем? Ике дракон менә была переплетённый, короче. Иң әс, мәсәлән, тиз генә ясап аткан? Иң әс
минут 15 минут 15 минут бу инде кичкенедир эми? Ниче күн, ниче саат түзөлөргө мүмкүн татуировка жасаткандан соң? За месяц. За ней нужен особый уход. Ну, либо наклеить пленку заживляющую, либо ухаживать в течение недели и потом оставшийся месяц еще мазать. Бир ой бою түзөлгөнүн күтүргө керек. Азапланып йөрөргө. Тату мастерны ничек дурус итеп сайларга? Койдан излерге аны? Инстаграмда тату Казань набираешь и карыйсың, нинди мастер сыңашы, аны и аласың. Мен бы даже наверное, может, я неправильно бы решил. Но мен бы даже на отзывы карамадым, мен бы просто карадым нинди качество татуировок. Да. Но опытный человек, наверное, точнее, тут нужен опыт, чтобы понимать, где хорошая татуировка, а где плохая. Отзывы, наверное, это тоже хорошая тема. Нинди кеңеш берер идең татуировка ясатасы келген еш үсмерлерге? Кызыгып йөриләрдей, карыйлардай, ясаргамы, ясамаскамы? Не торопиться. Я думаю, подумать какое-то время над татуировкой, хотя бы год с ней внутри походить в голове. Если ты за этот год не передумал, то иди и делай. Мен былай ойлайм. Синең дус туганнарың арасында татуировка ясаткан кешеләр күпме? Yok, мен прям близкий дусларыңа решил и тоже я самосха, но дуслар, которые возникают по жизни просто, мен не против оказать такую услугу. Әтиәниләреңдә тоже юк эме татуировка? Сұрадылар, но әти түгел, они меня айтым юк керек түгел. Нишләп? Ну, жалко как-то они, не знаю, вдруг передумают потом. Әгәр дә син күрәсең икән, шундый конфликтный кеше, менә минем аның белән эшлисе килмәй, юк, килмә миңа дип әйткәнең булдымы? Миндә бу конфликтлар прям по пальцам можно пересчитать, сколько? 1-2 раза максимум. Так мен клиентлар белән стараюсь всегда, это же мои люди, мои деньги, грубо говоря. Сиңа кешеләр акча булып күренәме, клиентлар? Юк, кеше в первую очередь, естественно. Но ссориться с клиентом это очень глупо, как по мне. Дөрес. Һәм монда нәтиҗәдә чыгарып була, син тату мастерга түгел, психологта. Чөнки сөйләшәсең, аралашасың, аларга киңәшләр бирәсең. Ясаргамы, юкмы икәнен дә нәкъ менә бәлки синнән торадыр. Татуировканы ясарга ничек итеп әзерләнергә? Менә бу процесс ничек бара? Башта әзерләп куясың, мәсәлән, краскаларыңны, юасың, энәләреңне. Энәләр шулай ук теге одноразовыйдыр инде алар. Һәм ничек бара менә бу әйберләр, эшләр? Бу яратмаган минем процесс, но очень нудный процесс. Керек, пленкалар белән бөтен поверхностьларын обмотать, обработать предварительно чем-то обеззараживающим. Потом держаки все, керек сухожировой шкафта обработать, грубо говоря, положил в духовку, не в такую духовку, где готовят, а где жарятся держаки отдельные. Потом, в общем, это звучит как одно дело сделал, другое дело сделал, все готово, а по факту это где-то бер сәгать керек, чтобы әзерләнер өчен генә әле бу. Әгәр дә рәсем ясый белмәсәң, син тату мастер була аласыңмы? Керек хотя бы руки иметь, грубо говоря, чтобы быть тату мастером, но если не умеешь рисовать, ты далеко не во всех стилях сможешь работать, там максимум только контура обводить. Как по мне так кажется. Әгәр дә озак ясыйлар икән татуировканы инде, кеше ятып тотырга мөмкин, мәсәлән, 8 сәгать ясадым дидең бит әле бер кешегә. Анда инде ул кеше ятып торгандыр, чөнки аркада булгач, утырып тормагандыр инде ничә сәгать. Әйеме? Ятып, утырып, син инде үзең ясыйсың. Арып, шулай кулларың дерелди башлаган вакытлар юкмы? Менә ясарга кирәк, кул дерелди. Тату машиналар төрле була, бар тату машиналар, которые пен, алар вообще бер нәрсә дә аларда, ниндидер вибрация там или еще что-то юк. Миндә тату машина, ул, конечно, вибрирует, но перерывлар ярый ясарга һәм опыт белән ул сизелми. Мин былай, вибрация сизелми опыт белән.
опыт келгәч. Шулай ук әле тагын ишеткәнем бар. Күп кенә тату мастерлар перчатка киеп эшлисез бит инде сез. Һәм кул тирли ди. Тирли, һәм кул шуа, һәм менә бу да ничектер мешать итә инде процесска. Синең кулың тирләп, синең шуган моментлар булганы бармы? В общем, синең кулың тирлиме, юкмы андый чиракта? Юк. Ну, типа, ул миңа бер нинди, ну, не мешает, короче. Кумачау итми. Миңа кажется, что кирәк перчатки по размеру, если у вас рука скользит. Либо из другого материала выбираете. Тату мастер күп акча эшлиме? Байып буламы? Хәзер юк. Мин уйлыйм, что хәзер юк. Ну, то есть там далеко не каждый зарабатывает какие-то большие деньги. Это все сказки про то, что стань тату-мастером и разбогатеешь там и так далее. Это, может быть, у кого-то в голове сидит такая мысль. Но сейчас, тем более, туда лучше не то чтобы не соваться. Если денег не жалко, то суйся. Но ты просто отдашь деньги, скорее всего, в никуда. Мындағы тату мастер булырга теләгән кешеләр, китеп бардылар. Бик күп тату мастерлар хәзер, переизбыток на рынке, грубо говоря. Көненә ничә шәр кешене кабул итәсең? Ничә тату ясыйсың? Көненә? Көненә. Ну, 2-3 максимум. Но в основном 1. Син бит инде Казанда гына, башка шәһәрләрдә эшләмисең? Ну, мин в пригороде хәзер. Тату ясау ул синең төп акча чыганагы булып торамы, яки син башка төр һөнәреңдә бармы? Левый, естественно, есть. Но это, наверное, к теме не относится, я думаю. Кем син белемең буенча? По профессии? По профессии мин төзүче. Һәм ахырдан, гадәттәгечә рәхмәт әйтәсе килә Китап радиосына, чөнки алар безгә әлеге мотор студияны биреп тордылар. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм бик зур рәхмәт безнең кунагыбызга, ул да булса Рамил Шәрәфиевка. Һәм кемгә татуировкалар кирәк, нәкъ менә аңа килә аласыз. Рамил, рәхмәт сиңа. Без исә сезгә дә рәхмәт әйтергә онытмыйбыз. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Карагыз безне, лайклар куягыз, комментарийлар языгыз, ошадымы, юкмы, һәм тагын нинди һөнәр ияләрен күрәсегез килә, барысын да языгыз. Без сезнең комментарийларыгызга кулак салачакбыз һәм шул кешеләрне чакырачакбыз. Булды, минем сүзем бетте. Барыгызга да хәерле көннәр, хәерле төннәр. Пока-пока.